Хайырлы иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда яңалыклар программасы, студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Шумбай Казанга җыя. Бүген Казанда Курчак театрлары фестивале башланып китте. Бер гасырлык Кояшкай Апас районында 100 еллык тарихы булган балалар бакчасын төзекләндерәләр. Заман белән бергә Саба районының Туган як хуҗалыгында 500 сыерга исәпләнгән өр-яңа сөтчелек комплексын эшләтеп җибәрделәр. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген көндез синоптиклар явым-төшемсез һава торышы фаразлый. Җил төньяк көнбатыштан секундына 17 метрга кадәр, көндез 20 градус җылы. Апас районында төзү һәм төзекләндерү эшләре дәвам итә. Бүгенге көндә 100 еллык тарихы булган Кояшкай балалар бакчасында зур хезмәт башкарыла. Бинаның түбәсе ябылган, тышкы яктан ул керамик гранит белән тышланган. Кирүү юлларын тигезләү эшләре бара. Төзекләндерүне 1 августка төгәлләү планлаштырыла. 150 бала яңа бина бусагасын атлап керәчәк. Төзекләндерү эшләре 70 миллион сумга төшә. Хезмәтне Заман төзелеш оешмасы алып бара. Шушындый булачак. Ул шушындый стикер бара инде. Менә бусы безнең спортзал. Шушындый була. Менә кергән прихожий балаларның шушындый матур шкафлар белән җиһазландырылачак. Инде менә без шушы зданиянең крышасын алыштырудан башладык. Крыша алыштырылды, бүлмәләр тулысынча төзекләндерелде. Тышкы як бик матур итеп тышланылды. Шулай итеп яңалыкларга килгәндә, Кояшкай балалар бакчасы үз эченә яңа спорт залын, бию, заманча логопед бүлмәсен, музей, аш-су бүлмәсен ала. Бигрәк тә федераль программаны тормышка ашыру өчен безгә шушы юнәлешләрне истә тотып инде төзүчеләр каршы килмәделәр, безгә шушындый матур мөмкинлекләрне булдырдылар. Күпләрне борчыган мәсьәлә дә хәл ителә. Балалар бакчасы янында машиналар өчен кую урыны ясала. Алия Галиуллина, Гөлназ Вәлиева, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Авыл хуҗалыгында ел әйләнәсе табыш бирә торган тармак терлекчелек. Ул авыл хуҗалыгы предприятиеләренең ел дәвамында тотрыклы продукция һәм керем алу чыганагы. Алдагы язмабыз Саба районының Туган як җәмгыятендә яңа эшләтеп җибәрелгән комплексның эшчәнлеге турында. Яңа терлекчелек комплексы тау өстендә урнашкан. Комплекска менә дигән килү юлы да эшләнгән, бөтен тирә-юньдә чисталык, матурлык. Яңа ферма 500 баш терлеккә исәпләнгән. Ферма мөдире Илгиз Галавиев көн дәвамында биредә. Ул комплекска күчү хезмәт шартларын гына җиңеләйтеп калмаган, эш күрсәткечләрен дә сизелерлек яхшырткан. Иң элек көнлек савым күләме арткан. Сыерларга уртача 25 килограмм сөт савып алабыз. Безнең астагы иске фермада вакытта 18-19 литр гына, менә хәзер 25 кадәр китәрләр. Бүгенгә биредә 350 баш савым сыер бар. Эшләү өчен генә түгел, маллар өчен дә уңайлы шартлар тудырылган. Орлыкландыручы булып эшләүче Хөршит Абдуллаев хезмәтен бик зур җаваплылык тоеп башкара. Бер ел булды инде монда килеп эшли башлаганыма. Бер ел булып килә. Баргада бик якында да шу Асимли буенча Саба районында эшлим инде фирмада. Комплекста сыерлар 3 тапкыр сауыла. Сыер савучы хатын-кызлар савым төгәлләнгәннән соң һәр җирне чистартып, юып чыгаралар. Сыер савучы хезмәте җиңелләрдән түгел. Шулай да биредә хатын-кызлар сынатмыйлар, авыр вакытларда бер-берсенә ярдәмгә киләләр. Сәгать 5 яртыда савып башладык, 9:20 минутта бетә. Алда көндәге шушы эш белән канәгать. Аллага шөкер, станция бүтәнлеге татулыгына эшләп йөрибез. Туган як җәмгыятендәге әлеге комплекс тиз арада сафка басып инде файдалануга да тапшырылган. Хуҗалык җитәкчесе Фәргать Саубанов иң элек башка хуҗалыклардагы терлекчелек комплекслары белән таныша, исәп-хисап ясый һәм төзелеш башланып китә. Икътисади яктан комплексның отышлы булачагына да ышаныч зур. Аның беренче нәтиҗәләрен күрә башлаганнар инде. Элекке фирмана күчкәч, безнең 25% бunda сөт артты. Шулай менә кеше саннары да монда әзрәк кирәк, хезмәт эшләр әзрәк кирәк. Үзегез беләсез, бу көндә авыл хуҗалыгында эшләүчеләрне бик
там бітіріп болмай. Шушу тірліктеріне біз, шушу сүтіне салған болсақ, жиытыны салайық біз ішкі фирмада. Анда 22 кіші шәсі, мұнда бүгінгенде 12 кіші қызмет қоя. Хужалыкта терликчилик алга китсен өчен игенчилик тормагы белән дә ныклап шөгыльләнергә кирәк. Бу көннәрдә хуҗалыкларда терлек азык әзерләү тулы куәтенә бара. Терлектә тиешле нәтиҗәләр, тиешле качестволы карма булмаса, терлектә бернинди уңышлар ишеп булмый. Моны без күздә тотып, игенчилекне шушы фермадагы терлекләргә кирәкле булган азыкларны вакытында чәчтек, вакытында менә сала башладык. 900 тонна якын сена салдык. Җаваплылык шикләнгән Туган як җәмгыяте хезмәтне заманча алып бара. Фермаларда мул продукция җитештерелә, кырларда печән, игеннәр өлгереп килә. Шулпан Амири, Раиля Галәвина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Күрше Чуаш Республикасы Дәүләт Советына 30 ел тулды. Парламентарийлар һәр вакыт үзара элемтәдә. Нәтиҗәле законнар тәҗрибәсе белән алмашалар, федераль үзәккә тәкъдимнәр белән бергә чыгалар. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә. Алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Республиканың 14 җәмәгать судьясы үз эш таныклыгын алды. Фәрит Мөхәммәтшин Дәүләт Советында тапшыру тантанасын уздырды. Хәзер Татарстанда бу вазифаларда 190 белгеч эшли. Узган елда гына да 760 меңнән артык эш каралган. Һәр кемгә йөкләмә арта, әмма судьялар үз эшләрен сыйфатлы башкара. Узган ел биналарны төзекләндерүгә, оештыру техникасына һәм участокларны техник яктан яңадан җиһазландыруга миллиард ярым сум акча бүлеп бирелгән. Бүген Россиядә теләсә кайсы кеше җәмәгать судьясына тотрыклыксыз эләгергә мөмкин булсын өчен барлык шартлар да тудырылган. Учитывая, что в процессе правоприменения вы внесете свой вклад в формирование в обществе устойчивого уважения ко всем законам, и федеральным, и республиканским, а также убежденный о необходимости их строгого соблюдения и исполнения всеми субъектами. 78-нче утырышта 465 мәсьәлә каралды. Парламентта матбугат конференциясында законлылык һәм хукук тәртибе комитетының 5 ел эшләү йомгаклары. Бу чакырылышта конституцион җайга салу һәм төбәк вәкаләтләрен яклау, Дәүләт Советына җәмәгать судьялары кандидатураларын тәкъдим итү мәсьәләләре каралды. Мөһим тема иҗтимагый һәм янгынга каршы куркынычсызлык. Шулай ук мәктәпләрдә балаларның куркынычсызлыгына кагылышлы закон проектларын әзерләү. Барлыгы 6 чакырылышта комитет тарафыннан 59 закон проекты каралган. Шакир Яхудин билгеләп үткәнчә, күпчелек документлар республика законнарын федераль законнарга туры китерүгә кагыла. Шулай ук сүз бушлай юридик ярдәм күрсәтү буенча системалы эш турында да барды. Аны алырга хокукы булган гражданнар исемлеге даими үсә. Прежде всего туда входит мобилизованные служащие, их семьи, сироты, и малообеспеченные. Там несколько страниц этот перечень обновляется постоянно, и круг этот расширяется. Комитет регулярно эти вопросы рассматривает, контролирует. Күрше Чуаш Республикасы Дәүләт Советына 30 ел тулды. Парламентарийлар һәр вакыт үзара элемтәдә. Нәтиҗәле законнар тәҗрибәсе белән алмашалар, федераль үзәккә тәкъдимнәр белән бергә чыгалар. 2022 елның октябрендә Идел буе закон чыгаручылар ассоциациясына парламентлар рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Леонид Черкесов хезмәттәшлек турында яңа килешү имзалады. Тантаналы чарага Дәүләт Думасы депутатлары Идел буе закон чыгару собраниялары җитәкчеләре, сәяси олимп ветераннары җыелды. Фәрит Мөхәммәтшин да күршеләренә рәхмәт белдерде. Ике парламентны 3 ел дәвамында күп нәрсә бәйли. Парламентские комитеты и отраслевые министерства работали рука об руку. Они совместно готовили законопроекты по тем значимым направлениям развития республики. Согласованные действия помогли принять законы, которые не просто снимали напряженность в обществе, но и дали новый импульс развитию реального сектора экономики. Чувашия Дәүләт Советы Татарстан парламенты кебек 90-нчы еллар уртасында эшли башлый. Катлаулы сәяси шартларда халык сайланучылары кешеләр белән элемтәне җайга сала алган. Әгәр үзенең беренче срогында Чувашия Дәүләт Советы 100 закон гына кабул итсә, бу ярты ел эчендә инде 340 булган. Республика җитәкчелеге закон чыгаручыларга һәр вакыт хөрмәт белән карый. Өстәвенә Олег Николаев тәҗрибәле Дума парламентарии. По поручению президента только ускоряемся. Все, что мы с вами планировали сделать завтра, благодаря усилиям, совместной работе, мы с вами можем реализовывать уже сегодня.
Фәрит Мөхәммәтшин күрше республика парламентарий коллегалар белән мөнәсәбәтләрне уңай бәяли. Ике республикадагы мәдәнияткә, милләтара мөнәсәбәтләргә, икътисадка һәм экологиягә кагылышлы законнар охшаш һәм үз нәтиҗәләрен бирә дип белдерә. У нас близкая история, мы добрые соседи, взаимодействуем, работаем, сотрудничаем очень тесно. И я пожелал им новых больших успехов и сказал, что чуваши занимают 3-е место по численности после татар русских. А в Татарстане очень дружный, трудолюбивый чувашский народ, которым мы рады и вместе работаем, трудимся. Тантаналы чарада Федерация Советы башлыгы Валентина Матвиенконың һәм Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володинның котлаулары яңгырады. Җылы сүзләрне Идел буеның төбәк парламентлары җитәкчеләре дә җиткерде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Бүген 25 июньдә Казанда Шымбай Фест фестивале старт ала. Проект Татарстан мәдәният министрлыгы һәм Әкият Курчак театры башлангычы белән тормышка ашырыла һәм быел 5-нче мәртәбә уздырыла. Быел Әкият Татар дәүләт Курчак театры үзенең 90 еллыгын билгеләп үтә. Шымбай Фест фестивале 2013 елда оештырылган һәм бу елларда анда 70-кә якын театр коллективы катнашырга өлгергән. Фестиваль Курчак театрлары арасындагы дуслыкны ныгытуда зур роль уйный. Быел фестивальдә 14 спектакль күрсәтелә. Казанда Беларусь, Азербайҗан театрлары коллективларын көтәләр. Шымбай Фест фестивале үз эшен 2 июльгә кадәр дәвам итә. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Татарстан хаҗилары Казанга кайта башлады. Габдулла Тукай исемендәге халыкара аэропортта аларны хаҗ операторлар вәкилләре, якыннары, дуслары һәм гаилә әгъзалары каршы алды. Беренчеләрдән булып туган җиргә 15 хаҗи кайтты. Кич белән 168 хаҗидан торган тагын 4 төркем кайтты. Хаҗиларның кайтуы дәвам итә. Аларның иң соңгы төркеме Казанга 1 июльдә кайтып җитәчәк. Быел Татарстаннан хаҗга 1800 кеше киткән. Һәр авыл җирлегендә бөтен күрше тирәгә үрнәк булырлык гаиләләр яши. Биектау районында яшәүче Галимҗановлар гаиләсе дә ата-баба нигезендә авыл күрке булып көн итә. Андый гаиләләр авылның киләчәге барлыгына өметне арттыра. Күркәм гаилә белән хәбәрчеләребез дә аралашып кайтты. Җирларда җырлап макталган данлыклы Әлдермеш авылында яши Галимҗановлар гаиләсе. Нәселләре ишле, дини бәйрәмнәрне дә һәр вакыт зурлап, элеккеге традицияләргә нигезләнеп үткәрәләр. Гомумән, ислам аларның яшәү рәвеше. Рамазан айын елда бөтен шартларын үтәп уздырсалар, Корбан гаете дә шулай бер көн белән генә шикләнми. Корбан ае ул үзенчәлекле, әҗир саваплы ай ди йорт хуҗасы Илнур Галимҗанов. Корбан гаетенең мәгънәсе нәрсәдә соң? Башка күршеләрдә корбан чалып, күршеләргә һәрберсе күршеләргә корбан ашын өләшә. Шуның белән Корбан гаете көнне бар авылдагы һәр иләр корбан шубасыннан авыз итәргә насыйп була. Шуның белән бәйрәм рухы тарала авылга. Матур гаилә корып бер-береңә ярдәмләшеп яшәү һәркемнең изге бурычы. Нәкъ менә гаиләдә өлкән буыннан яшьләргә әхлакый һәм рухи кыйммәтләр, дини һәм милли гореф-гадәтләр тапшырыла. Бу бәйрәмнең мәгънәсен безгә Габдрахман Дәвәти өйрәткән минем Хабибрахман әтиемә. Хабибрахман әтием, Алла рәхмәтендә булсын, миңа өйрәтеп калдырды. Хәзер инде мин Рамазан улыма һәм дә Рәхим улыма аның мәгънәсен өйрәтергә тырышам. Галимҗановлар гаиләсен белмәгән, аларны хөрмәт итмәгән кеше юктыр якын тирәдә. Әлдермешлеләр Гөлнара белән Илнур Галимҗановларның дәвәтиләре Габдрахман аганы да, аның уллары Габделхак белән Хабибрахманны да яхшы хәтерли. Алай гына да түгел, туганнары Вәсилә Рәхимова ишле нәселнең шәҗәрәсен төзегән. Ул үзе дә Әлдермештә туып үскән. Дини тамырлар аны 2000 елларда ук беренчеләр рәтендә ислам тематикасын яктыртучы журналист булырга этәргеч биргән. Корбан айы туганнарны берләштерә ди каләмдәшебез. Меңләгән, миллионлаган мөселманнарыбыз Сәгуд Гарәбстанында, Мәккәдә, изге җирләрдә өсләрендәге фарыз булган гыйбадәтне үтиләр, фарыз хаҗ кылалар.
Һәм без үзебезнең менә шушы дәгъаларыбызда табыннарга җыелгаштан күршеләребезгә дә, туганнарыбызга да, балаларыбызга да әйтәбез дәгъаларыбызда. И Раббым, илләребезгә, көннәребезгә тынычлык бир. Шушы муллыкта, шушы рәхәттә киләсе гаетләрендә көтеп алсак иде. Һәм дә хаҗиләребез дә кабул хаҗлар кылып исән сау кайтсыннар дип телибез. Менә безнең төп теләгебез гает көнне бәйрәмдә туганнар белән очрашу һәм шушы теләкләребезне бер-беребезгә җиткерү. Әтидән һәм дүәтидән карап кала идем. Көн сайын ул иртә белән торып, мәчеткә бара идек, тәкбирләр әйтеп, мәчеткә кереп, намаз укып, өйгә төшә идек. Күркәм гаилә ил күрке диләр халыкта. Гөлнара белән Илнур Галимҗановларның балалары Рамазан белән Рәхим дә әти-әни үрнәгендә үсә. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Буа районы Вальнистан авылында яшәүче Хөршит Бану Исхакова 100 яшьлек юбилейын каршылады. Юбиляр балалары, оныклары, оныкчыклары янәшәсендә күп санлы котлаулар кабул итте. Хөршит Бану әби әле дә газетлар укый, намазын калдырмый һәм Акбарс хоккей командасы җанатары. 100 яшәр әбинең тормышы турында тулырак алдагы язмада. Хөршит Бану Гайнуловна тумышы белән күрше Кырыксадык авылыннан 1949 елда ян туган авылына фронтовик егеткә кияүгә чыга. Гомере буена колхозда эшли. Һәр җирдә үрнәк була. Аның җаваплылыгына, кырыс тәртиплелегенә ишарәләп заманында хезмәттәшләре хөрмәт итеп колхоз анасы дип тә йөрткәннәр үзен. Шул колхоз эшләрендә катнашында чөгендер утады, борчак чапты. Ул вакытларда бар да кул хезмәте иде. Ул 5 гектар чөгендер утады сезонында. Менә 5 гектарга хәле борчак чаптык. Мин дә булышырга бара идем. Шул хәле авыр булды ул елларда. 100 яшьлек әби бүген балалары тәрбиясендә яши, озак еллар авылда агъаби була. Мәйетләр юа, 5 вакыт намазын калдырмый. Хатыныклар ярдәмендә хәрәкәтләнә. Телевизордан хоккей күрсәтсәләр, экран каршысыннан китми дә. Акбарс хоккей командасы өчен җаната. Атуларын теләп, дугалар укый. Хоккейны бик ярата. Үзебезнең Акбарс өчен гел балетип, йөрәгәрне йөрәк аша үткәрә. Безнекеләр җиңде дип инде. Аннан соң ул һәр вакыт газеталар укый, ирек мәйдан ала ул. Аннан соң ватаным Татарстан ала. Хөршит Бану әбигә Россия һәм Татарстан президентлары исеменнән котлау открыткасын Буа районы башлыгы Ранис Камардинов тапшырды. Бу дөньяга 8 бала бүләк иткән 11 оныгы, 12 оныкчыгы булган әби авылның иң өлкән һәм хөрмәтле кешесе. Кунакларны ул 105 яшьлек юбилейга да килерсез дип озатып калды. Рөстәм Әхмәдуллин, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Ул бүген телефон аркылы шалтыратып алдау очракларын кисәтүгә багышлана. Җинаять корбаны булу куркынычы кемнәргә яный? Хезмәттәшем Аня Гыйбадуллинаның әңгәмәдәше авиатөзелеш районы прокурорының өлкән ярдәмчесе, юстицияның кече киңәшчесе Илшат Баһауиев. Илшат Анасович, исәнмесез? Исәнмез, хәерле көннәр. Менә минем кулымдагы кечкенә генә телефон, аның мөмкинлекләре чиксез диярлек. Шул ук вакытта җинаятьчеләр әлеге мөмкинлекләрдән тулысынча файдалана. Шушы телефон безгә нинди куркынычлар белән яный ул? Мошенниклар, җинаятьчеләр ничек куллана алалар телефонны? Телефон аркылы безнең җинаятләр соңгы вакытта кызганычка каршы күп совершация ителә. Ол телефон аркылы мошенниклар шалтыраталар күп очракта. Кешеләргә, халкыбызга телефоннан шалтыратып, счет номерларын сорыйлар, карта номерларын сорыйлар, килгән СМС номерларын сорап, счеттагы булган акчаларны мошенниклар кулга төшерергә тырышалар. Шул ук вакытта банк хезмәткәрләре бик сирәк очракта